Абдулла Алиш куян кызы. Бер куянның үзе төсле зур колаклы, бик иркә, бик кадерле бер кызы булган. Ул аны бик ярата икән. Көннәрдән бер көнне куян иркә кызына өр-яңа кигез итекләр алып кайтып биргән. "Мә, бәпкәм, аякларың туңмасын, сызламасын", дигән. Кызы бу бүләкне бик шатланып алган. Әнисенә рәхмәтләр укыган. Хәзер инде ул яңа кигез итекләрне киеп, рәхәтләнеп йөри икән. Ләкин куян кызы җылы итекләргә өйрәнмәгән булган. Ул алардан бик туз туйган, салып ташлаган. Әнием тапмасын дип, аларны яшереп куйган. Әнисе аларны эзләп табып баласына кигезә, ә ул салып ташлый икән. Әнисе кигезсә, ул салган, әнисе тагын кигезгән, ә ул тагын салып ташлаган. Кар өстеннән дә, боз өстеннән дә ялан аяк йөгерә икән. Бер көн буе шулай йөгергән, икенче көнне дә шулай ялан аяк йөргән. Өченче көнне инде аксый-аксый әнисе янына килгән. "Әни, минем аягым бик авырта", дигән. Әнисе аның аякларына караган да аптырап калган. Кызым, якты йолдызым, синең аягың шешкән ич", дигән. "Инде нишләргә?" дип уйга баткан куян. Бу баланы кая алып барырга, ничек дәваларга дип кайгырган. Шул вакыт кемдер тәрәзәгә шакыган. Куян борылып караган икән, тиенне күргән. Ул куянга болай дигән: "Кайгырма, туганкай, йомшак куянкай, кызыңның аягын бик тиз төзәтеп була. Моның өчен доктор Айболитка барырга, аңардан киңәш сорарга кирәк", дигән. Куян кызын күтәргән дә доктор Айболитка киткән. Тиен агачтан агачка сикереп, аңа юл өйрәткән. Барып җитсәләр, доктор Айболитның эше бик күп икән. Аңа урманның төрле йырткычлары дәваланырга килгәннәр икән. "Балаларны чиратсыз карыйм мин", дигән доктор Айболит. Куян кызын доктор бүлмәсенә алып кергәннәр, нәрсә белән авыруын сөйләп биргәннәр. Доктор Айболит куян кызының аягына дарулар сөрткән һәм шул вакытта куян кызына әйткән: "Аягың төзәлгәч, кигез итекләрне инде салкын көннәрдә бер дә салма. Сүзне тыңла, тагын начар хәлгә калма", дигән. Доктор Айболитка алар бик зур рәхмәтләр әйткәннәр. Саубуллашып, өйләренә кайтып киткәннәр. 3 көн дигәндә, куян баласының аягы төзәлгән. Ул инде хәзер кигез итеген бер дә салмый киеп йөри икән.